Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Ляна Ганиева. Бүгенге программада Кышка әзерләнәбез диләр махсус хәрби операцияләргә гуманитар йөк әзерләүче волонтерлар. Ярдәм җыюны үзебезнекеләргә ярдәм итик төркеме волонтерлары оештырды. Нефтче мәдәният сарайында ялкын ансамбле концерты булды. Залда буш урыннар юк диярлек иде. Лениногорскида Россия һәм Татарстан Республикасының гомуми белем бирү мәктәпләрендә шахмат бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе узды. Форум 2 еллык тәнәфестән соң яңартылды. Кышка әзерләнәбез диләр махсус хәрби операцияләргә гуманитар йөк әзерләүче волонтерлар. Әлмәттән иң кирәкле әйберләр шул исәптән җылы киемнәр белән бер машина озатылды. Ярдәм җыюны үзебезнекеләргә ярдәм итик төркеме волонтерлары оештырды. Әлмәттән гуманитар йөк белән тагын бер машина махсус хәрби операция зонасына юл тотты. Бу юлы зур ярдәм составына гигиена кирәк-яраклы ишке киемнәр, азык-төлек, су исемле посылкалар, саклагыч шелтәрләре керде. Сезон үзгәрү сәбәпле җылы киемнәр, оек-башлар, мичләр дә бар. В данный момент повезем продукты питания, нательное белье, такие вот вещи, теплые вещи, как готовимся к зиме. Үзебезнекеләргә ярдәм итик волонтерлар төркеме беренче генә йөк озатмый. Ярдәмне алар 2022 елдан бирле җибәрә һәм әлбәттә яңа гуманитар йөк җыену планлаштыралар. Всех неравнодушных хочу поблагодарить за активное участие. Следующая наша отправка состоится в декабре, перед Новым годом. Мы хотим совершить хорошие подарочки для наших бойцов. Всех неравнодушных призываем помочь, присоединиться к нашему сбору. Хәзер махсус хәрби операцияләргә ярдәм итү өчен һәркем үз өлешен кертә ала. Ирекле иганәләр экранда күрсәтелгән, телефон номерына бәйләнгән картага кабул итәлә яисә әйберләрне шәхси совет урамы 178 адресы буенча урнашкан картинг клубка алып килергә мөмкин. Нефтче мәдәният йортында ялкын ансамбле концерты үтте. Төркем тамашачылар өчен җирле авторлар әсәрләреннән һәм милли җырлардан программа әзерләнгән. Залда буш урыннар юк диярлек иде. Сәхнәдә ялкын вокаль ансамбле, артистлар халык җырларыннан һәм җирле авторларның әсәрләреннән программа әзерләгәннәр. Нигездә 12 солист, ансамбль 5-нче ел эшли. Ул Юлия Бондаренко инициативасы белән барлыкка килде. Мне кажется, это очень красиво, когда люди собираются и могут разложиться, и прям по голосам, как раньше, у нас за столами собирались родители, пели, многоголосие, это звучало со всех сторон. Это на самом деле очень красиво. Җырчылар өчен музыка милләттара телгә әверелде. Төркемгә килүчеләрнең барысы да татар телен яхшы белмәсә дә, бу бергә чыгыш ясау өчен киртә түгел. Юлия Бондаренко милли җырлауның яңа вариантларын эзли һәм тәкъдим итә. Не все, например, я чисто по-татарски делаю. Сейчас у нас такая возможность есть в наше время современное, что можно разложиться по-разному, миксовать всякие направления. Но когда ты это все притворяешь, в принципе, получается очень интересно. Я предлагаю новую форму посмотреть, как можно, например, сделать в татарском пении. Может быть, не совсем татарское, но все-таки это ближе сейчас к современным реалиям. Артистларны хуплау өчен сәхнәгә иҗади хезмәттәшләре чыкты. Инструменталь номерларда яңгырады. Кичәнең төп геройлары киемнәрен алыштырып сәхнәгә чыктылар. Валентина Волкова коллективның тугры җанатары түгел, әмма шәһәрнең мәдәни вакыйгаларында даими катнаша. Концертлар, спектакльләр, фестивальләр Валентина Васильевнаның игътибарыннан башка калмый. Ул Әлмәттә нигез салынганнан бирле яши һәм бу еллар дәвамында иҗат белән шөгыльләнә. Клуб Горького. Вот я в этом клубе Горького пела, сама пела. Танцевала всегда. И сейчас мы ходим на танцы.
всегда хожу, почти не пропускаем. Ансамбль концертында милли җыр сөючеләр күп иде. Лениногорскида Россия һәм Татарстан Республикасының гомуми белем бирү мәктәпләрендә шахмат бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе узды. Форум 2 еллык тәнәфестән соң яңартылды. И он не мог просто прийти домой, да посмотреть мультики, или же поиграть за компьютер. Ведь тогда не было ни телевизора, ни магнитофона, ни любой другой техники. Шахматны дәресләргә кертү уе 7 ел элек 11-нче гимназиядә туган иде. Хәзер проект Лениногорскиның барлык мәктәпләрендә һәм бөтен республикада гамәлгә ашырыла. Проектны Лениногорск кызы Эльвира Уманская хуплый. Ул шахмат буенча фиде мастеры һәм Мәскәүдә үз мәктәбенә нигез салучы. Это же интеллектуальный вид спорта, да, там много, вот там таких кодов много в шахматах, которые они вот правильно показывали дети сегодня, что эти коды только умный человек увидит. Вот если ты умный человек, ты такие вещи видишь, там вот просто космос, откровенно говоря, в этих шахматах помогает в жизни, вот знаете, как за здрасте. Конференция 4 төркемдә алып барылды. Онда 6 шәһәр, бер авыл мәктәбеннән һәм балалар иҗади йортыннан 16 педагог катнашты. Башлангыч сыйныф укытучылары шахмат ярдәмендә балаларга мәктәп предметларын өйрәнүдә ничек ярдәм итәргә кирәклеге турында сөйләделәр. Олар ачык дәресләр һәм мастер-класслар үткәрделәр. Укучылар белән музыкаль әдәби тамашалар күрсәттеләр. Гимназияга керү юлында шахматлар дөньясында күргәзмәсе эшли. Биредә шахмат уеннарының гаҗәеп экспозициялары ачылды. Курчаклар, шахмат фигуралары һәм такталар. Булар барысы да әти-әниләрнең, балаларның һәм педагогларның уртак хезмәте нәтиҗәсе. Катнашучылар Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгыннан, Мәскәү шәһәре интеллектуаль мәдәният һәм спорт үзәгеннән сертификат алды. Тагын тәҗрибә һәм алга таба эшләү өчен этәргеч. Әлмәт студентларын төрки музыка дөньясы белән таныштырдылар. Нефть башкаласына Казаннан инструменталистлар килде. Олар борынгы уен коралларында уйнадылар һәм аларның тарихы турында сөйләделәр. Очрашу туган якны өйрәнү музеенда үтте. Все верно, инструмент называется курай. Это в том числе не только наш национальный инструмент, а также инструмент многих народов, в том числе башкир, может знаете, казахов, кыргыз. Тавышның нинди булуы курайның озынлыгына бәйле, югары яки түбән, үз исемен ул ясалган үсемлектән алган. Кунакларны Әлмәткә музей җитәкчеләре чакырган. Шәһәребезгә алар Милли музейның филиалы хезмәткәрләре белән бергә килделәр. Яшьләрне төрки музыка дөньясы белән таныштыру өчен концерт һәм мастер-класслар оештырылды. Ведь мы все привыкли, что татарская музыка — это курай и баян, а баян — это вообще как бы в основе своей не татарский инструмент, он пришел к нам из Европы, а у нас есть свои исконно древние инструменты, колкубыз, думбра и так далее, и вот дэф. Борынгы киләрне тыңларга Сәүдә икътисад техникумы һәм югары нефть мәктәбе студентларын чакырганнар. Чарага килергә түләүчеләр саны планлаштырганнан күбрәк булып чыккан. Шуңа күрә тагын бер концерт уздырганнар. 2 сеанса пришлось. Вообще мы думали 1 сеанс провести, но так как получили такой отклик, желание прийти, записаться, то пришлось нам вот 2 сеанса проводить это мероприятие. Борынгы уен коралларының беренче концерт Әлмәт һәм Казан музейларының бердән-бер уртак проект булып калмас. Айдар Газизуллин хәбәр иткәнчә, республика башкаласында күчмә чаралар планлаштырыла. Нефтче мәдәният сарайы майданында шәһәрнең төп яңа ел чыршысын җыя башладылар. Эшчеләр яңа елның төп атрибутын урнаштыру өчен җыелдылар һәм корылманы монтажлый башладылар. Район башлыгы матбугат хезмәте мәгълүматы буенча аның биеклеге 22 метр тәшкил итәчәк. Үзәк чыршы шәһәр халкын һәм кунакларын җәлеп итү урыны булып торачак. Әлмәттә җылылык 100%-ка җибәрелгән. Бу хакта гомум шәһәр планеркасында Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов хәбәр итте. Бүген 1034 күп фатирлы йортка җылылык бирелгән. Эшләр штат режимында бара, әмма төрле хәлләргә әзер булырга кирәк дип билгеләп үтелде. Усилить работу аварийных бригад 24/7. Вот я отдельно поднимать не буду каждого,
Но все ваши, все экстренные наши службы, сетевики, все ресурсники, коллеги, аварийные бригады должны быть готовы к реагированию 24/7. Күп фатирлы йортларның берсендә яшәүчеләр урам җыештыручыларына премия биргәннәр. Гафиятуллин урамындагы 70-нче йортта яшәүчеләр аның хезмәт хакын тоткарлауларын белгәннәр һәм йорт яны территориясын чистарткан өчен җаваплы кешене бүләкләргә карар кылганнар. Алар Рәхим исемле урам җыештыручының өенә килеп акчалата рәхмәтләрен тапшыралар. Моңа җавап итеп ират ярдәмнәре өчен рәхмәт белдерде һәм халыкның һәр вакыт аңа хөрмәт белән карауларын һәм исәнләшүләрен билгеләп үтте. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.